Тау башына салынгандыр безнең чүплек дип шигъри юллар белән башлап булыр иде Кәчәк авылы турында сөйләгәндә. Ул авылның үзәгеннән үк күренеп тора. Инде монда нәрсә генә юк, көн күреш чүпләре, төзелеш калдыклары, көпчәкләр, киселгән агачлар, пластик һәм башкалар. Әлеге урынны Россельхознадзор белгечләре быел гына ачыкласа да, әмма моннан ук күренеп тора, әлеге чүплеккә инде берничә ел, хәтта 5-6 ел дияргә мөмкин, чөнки читтәге чүплекләр инде шактый эшергән һәм шушы чүплек барлыгы биредә 50 сутый майданны алып тора. Россельхознадзорның белгечләре урынны тәфсилләп өйрәнә, фотога төшерәләр, зыянны саныйлар. Конечно, она представляет большую опасность. Мусор может стекать в озеро. Чүплектә техникада эшләгән калдыкларның бер өлешен тау астына этеп төшергән һәм балчык белән капларга тырышканы күренә. Мин уйлыймын, бу халык эше. Шуңа күрә шул якын арада тора торган авыллардан китергән хлам, мусор. Авыл җирлеге эшчеләре бу свалканы рекультивировать итәргә башлаганнар инде монда, күренеп тора. Шуңа техник эзләре дип. Шулай итеп, хәзер Россельхознадзор белгечләре гаеплене эзләячәк. Без Кәчәк авылы җирлегенә мөрәҗәгать итәргә уйладык. Тик бинага кирип кенә булмады. Кәчәк авыл җирлеге башкарма комитеты ишекләрен безнең машинага килеп туктауга бикләделәр. Дөрес, бу мизгелләрне безнең камера төшерергә өлгермәде, ләкин ишекләр биклә. Гәрчә сәгать әле 11 тулып 15 минут кына булса да. Авыл җирлеге башлыгы Зөбәйдә Саттарова да никтер телефон трубкасын алмый. Әлеге чүплек инде күп еллар тора диде авыл халкы. Картина безобразна, плохо экология. Бу кутышкыш картина, экология бетеп бара. Если вы там постоите, вы увидите, что оранжевые КАМАЗы загружают. Әгәр шунда торсагыз, КАМАЗларда килеп чүп бушатып киткәнне күрерсез. Мин аларны иртән дә төшке вакытта да күрәм. Гаепле кешеләргә 400 меңнән 700 мең сумга кадәр штраф яный. Соңгы 2 айда авыл хуҗалыгы җирләрендә Россельхознадзор белгечләре 29 районда барлыгы 132 канунсыз чүплек булуны ачыклаган. Шуларның әлегә 3-се генә тәртипкә китерелгән. Итрәч районыннан Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ рус сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.